Мәдинәдән чыктык Мәккәгә, шундый автобуста. Менә трассасы зур, матур. Хәзер кереп утырабыз, Аллага тапшырып. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Заводитель. Сәлам алейкум. Шөкер апалар. Сәлам алейкумнар. Киттек, Аллага тапшырып. Утырдык. Аллаһ Кәрим, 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 Рахман Рахим, Рахим, Рахим. Зулхулейфа дигән җиргә килеп э, туктадык. Хәзер ихрамнарын кигән идек инде. Хәзер инде ниятлибез ике рәкәгать намаз укып, умра хаҗын кылырга. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك Автобусыбыз менә монда. Шундый җәмәгать, мосафирлар, барысы да монда. Хәзер авыз ачабыз бергә бүләкләр белән. И дәвам итәбез юлны Алла бирсә ахшам укыгач. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك Утырып автобусга китәбез Харам мәчетенә, Кәгъбәтулла янына таваф кылырга. Хәзрәтләр. Шөкер, килеп китеп барабыз Кәгъбәтуллага. Апалар, абыйлар барсы да бик дулкынлану белән барабыз бу юлга. Шул файдалы, кабул булсын инде хезмәтне шул тырышканнарыбыз, яхшыга булсын. Алла разый булсын инде барыбыздан да. Сезгә дә дога кылырбыз, сезгә дә насыйп булсын шул сәфәрләр. Килеп җиттек Кәгъбәтуллага, Аллаһның йортына. Шөкер. Впечатление. Все живы, остались Аллаха шөкер. Это хорошо. Сейчас будем стричься. Барлап йөрмәсә. Аллаха шөкер. Ничек сезнең тәэсирләр, впечатлениеләр? Довольно? Аллаха шөкер. Апалар, ничек соң впечатлениеләр? Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Хисапсыз шөкрана кылып киләбез менә. Сөенеп туя алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә дәвам итсә, я Рабби. Аллаһ Тәгалә рәхмәтләр сезгә дә яуса. Без әбиләрне шулай итеп сабыр итеп ияртеп җиткәнегез өчен. Аллаһ шөкер, Аллаһ кабул итсен. Аллаһ Тәгалә рәхмәтендә генә булса, я Рабби. Ничек хәлләр? Без сезне бик Аллаһка шөкер. Бергә яратабыз сезне. Кабул булсын, я Рабби, братан. Сезгә бик зур рәхмәт. Шулкадәр тырыштык. Ничек апаем, әйбәт? Түздек? Шөкер. Җиң алдың? Шөкер, Аллаһка шөкер. Бик зур рәхмәт сиңа. Без бик бәхетле. Аллаһ шөкер, кабул булсын. Бөтен теләгән, бөтен иң яхшы теләкләрне теләдек без шунда. Әйе, иң матур теләкләрне теләргә насыйп булды, Аллаһ шөкер, барсы да кабул булсын инде, иң яхшы ягы белән, Алла бирсә. Алхамдулилла шөкер. Ничек Ләйсән ханым? Искиткеч. Оп. Сүзем юк. Ә, булдыра алып чыга алдыгыз, ә? Әйе, Аллага шөкер. Аллаһ шөкер. Эй, Кабул булсын молодцы. самыңа. Амин, амин, кабул булсын. Дуслар, хәерле көннәр булсын. Чәчләрне кистек, Гомрә хаҗыннан соң. Хәзер Мәккәдә без. Шундый матур шәһәр бу үзенә күрә. Яшел. Үсентеләр. Яхшы машиналар, бай шәһәр. Адым саен отельләр, мәчетләр. Кемнәр генә юк. Тәрәм җәмәгать миңа бик нык салкын тиде. Безнең группага да инде барсына диярлек авырып киттеләр. Кондиционер бит, өрә бик каты җил. И суык тиде инде күбесенә. Хәзер терелеп киләбез инде. Аллаһка шөкер. Бик э, ОРВИ бездә җиңелрәк формада үтә, монда бигрәк каты. Шул антибиотик белән генә җиңеп булды инде, башкача алмый никак. Йөрергә кирәк бит. Шул. Авырмагыз инде сез дә. Исән сау булыйк. Икенче көнне иртән иртүк без чыгып киттек автобусга утырып Кызыл диңгезгә. Безнең водитель. Кешесе. И группа минем. Сәлам алейкум, апалар. Апалар, абыйлар, и шулай ук безнең Роберт хәзрәтнең дә группасы, икесе бергә. Әзерләр монда, матурлар берсеннән берсе. Ничек сез йокыгыз туйды? Әйбәт. Кемнәр бар соң да? Сез килдегез, тордыгыз? Сәлам алейкумнар. Сәлам алейкум, апалар. Ай, молодцы. Игътибар итегез, менә Ураза гаетендә Аның рәхмәте белән Кызыл диңгезгә килеп җиттек автобуста. Карагыз. Җир. Автобусыбыз хәзер туктый. Ох, Кызыл диңгезендә. Бик матур җир. Шундый җылы суы, саф һавасы. Искитәрлек. Нинди зәңгәр диңгез. Юлда кайтканда дәвә көтүләр очрады. Алар чүлдә шулай ашап йөриләр кызык кына. Шулай итеп, диңгезгә барудан бик канәгать кайттык. Аллага шөкер. Мөхтәрәм дуслар, игътибар белән карасагыз, Сауд Гарәбстаны акчалары каршыгызда менә 500 риал. Күрәсез, король, беренче корольләре шул дәүләтне оештырган 1925 елгы Абдул-Азиз ибн Сауд. Бусында Мәккә, Харам мәчете. И менә монда шулай ук 100 сумлыкны алсак, анда да Мәдинә мәчете төшерелгән. Бер корольнең рәсеме 100 риал булса. Шундый акчалар. Фантиклар. Зур акчалар инде. Шактый. Икенче көнне без янәдән автобуска утырып, группабыз белән чыгып киттек борынгы Таиф шәһәренә. Ул Мәккәдән 100 километр ераклыкта урнашкан. Пәйгамбәребез ул шәһәрдә булган, шуңа да ул бик мөселманнар өчен мөһим шәһәр. Хөрмәтле дуслар, без Таиф шәһәренә килеп җиттек. Бик матур шәһәр. Монда менә завод бар. Роза мае ясый торган завод. Бик тәмле, исле, хушбуйлы. Хәзер бу шәһәрне карыйбыз, и бу заводны. Таиф шәһәрендә ике җирдә умра хаҗына ният кылып була. Шунда киемнәр киеп, без менә берсенә килдек мәчетнең шуның. Шундый матур мәчет монда. Шундый. Ихрам киемнәре кидек. Хәзер китәбез Кәгъбәтуллага кече хаҗны кылырга үтәргә. Берсе башкарып чыгарга. Кеше өчен эшлим бу юлысы. Бик якын кешем өчен. Шуңа инде кабул булсын. Хаҗилар кайсы гына илдән юк монда. Хөрмәтле дуслар, Таиф шәһәре бик тә ошады. Киңәш итәм килергә, Мәккәгә булсагыз, бу шәһәрне килеп күрегез. Бик төзек, җайлы, иң матур шәһәрләрнең берсе. Тыныч тормыш белән яшәүче гарәпләр монда э, була дип, монда яшиләр дип аңладым инде. Безнең группабыз канәгать тоже күреп кайтты. Шөкер. Шул кадәр хаҗи беренче тапкыр гомердә. Мәккәдә генә шулай була ала. Менә Берсеннән берсе матур-матур. Олы яшьтәге дә даже бабайлар бар. Хөрмәтле. Әйе. Кабул хаҗлар булсын инде барыбызның да. Иншалла. Нәрсә әйтәсең, абый? Хаҗ турында. Юк. Канәгатьме? Канәгать инде бик шат. Ничә яшьсең? Җиңел түгел инде, җиңел түгел, ләкин ләкин тырышырга кирәк инде. Дөрес. 71 генә әле. Әй, субханалла. Ярар. Аллаһ шөкер. Кабул булсын, исән сау булсын. Аллаһ шөкер. Менә хаҗына барабыз. Таваф кылырга группам белән. Мөхтәрәм җәмәгать, без ике тау, ике тау арасында Софа белән Марва тавы, таулары арасында йөрибез. Дога кылып. Монда нинди генә кешеләр юк, барсы да шул ук гыйбадәтне үти. Һәр көнне кич белән тәравих намазына килергә тырыштык. يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. Сәлам җәмәгать, э, Ходайның рәхмәте белән Кабатулла мәчетенең түбәсенә мендек. Монда бик салкын, рәхәт һава. Кешеләр өске яктан Кабатулланы җиде тапкыр әйләнәләр. Бик э, файдалы, теләкләр кабул була диелә. Шуңа күрә инде э, тырышалар инде һәрберсе хәлдән килгәнчә монда килгәч. И шунда инде алда укыйлар, ирләр, артта хатыннар укый, бергә чәй эчеп сөйләшеп утыралар. Аннан соң инде тагын дәвам итәләр. Шундый шәп җир. Кабул булсын. Кабул булсын тырышканлыклар. Монда иң зур сәгать. Икенче көнне иртән иртүк без чыгып киттек Гайшә мәчетенә. Мөхтәрәм җәмәгать, э, без Мәккәнең читенә килдек. Артындагы мәчет э, Гайшә мәчете дип атала. Биредә хаҗилар янәдән ак киемнәрне киеп, ихрамнарга кереп, э, кече хаҗны ниятлиләр. Без дә шул ният белән килдек. Хәзер инде 12 рәкәгать намаз укып, китәбез Әл-Харам мәчетенә, Кәгъбәтуллага. Янәдән шушы кече хаҗны үтәргә, ну инде әбигә багышлап э, үтәргә ниятлим, шуңа да инде Аллаһ Тәгалә җиңеллек бирсен һәм бөтен хаҗиларның теләгән яхшы теләкләрен кабул итсен. Сән сау булыйк, яхшы көннәр. Матур мәчет, манарасы әйбәт шундый. Искитәрлек җир. Истәлеккә төшегез әле видеога. Ничек кәефләр соң? Как настроение бар? Әйбәт Аллаһ. Әлхәмдүлилләһ. Очень рада. Әлхәмдүлилләһ Раббил галәмин. Еще раз. Рамазан ае Мәккә шәһәрендә бик кызыклы үтә. Һәр көнне кич белән авыз ачканнан соң мөселманнар Әл-Харам мәчетенең Кәгъбәтулла янында тәравих намазына укырга җыелалар. Мөхтәрәм җәмәгать, без иртән иртүк торып э, килдек э, Мәккәнең кырыена, Мәккә шәһәре артында. Монда вот э, Нур тавына Менеп барабыз әкрен генә иң өске җиренә. 1500 еллар элек э, пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзе бу тауга менеп э, мәгарәдә, Хира мәгарәсендә, тау куышында гел утыра торган булган. Уйланып, зикерләр әйтеп, гыйбадәтләр кылып Аллаһка. И вот э, Рамазан аенда аңа Җәбраил фәрештә килеп, аны пәйгамбәр икәнен игълан иткән һәм беренче Коръән аятлары шунда иңә башлаган. Менә шул тау куышлыгын күреп, пәйгамбәребез утырган җирне тоеп, шул атмосфераны, шул урынны күрәсе килгәнгә без шулай өскә таба менеп барабыз инде. Мәккәдә булсагыз, менеп карагыз. Бик әйбәт җир. Уңайлы, менергә дә. Яшь булсам да бигрәк менергә кыен. Субханалла, бигрәк тау биек. Тау башына кадәр хәзер. Шуны атлап менәбез. Тау башына мендек, Аллаһка шөкер. Бик матур күренеш монда ачыла. Пәйгамбәребез утырган Хира мәгарәсе. Да чират. Шунда кереп һәрберсе дога кылмакчы, намаз укымакчы була. Монда кереп җитәргә җиңел түгел. Чират зур. Кешеләр басып торалар. Көтеп үз чиратын. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Аллаһка шөкер, таудан төшеп барабыз, хөрмәтле апалар белән. Канәгатьме? Канәгать. Бу апалар тау өстенә дә кереп, мәгарә эченә кереп тә намаз укып чыктылар. Аллаһка шөкер, Аллаһка Пәйгамбәребезнең мәгарәсендә намаз укырга насыйп булды. Ай, кабул кылсын инде. Кызлар, ничек кәефләр, ничек таудан? Аллаһка шөкер. Ошады? Бик ошады. Аллаһка шөкер. Мәккәдә булсагыз, килегез, тоже күрергез шу тауны. Нур тавын, һәм пәйгамбәребезнең мәгарәсен. Аллаһка шөкер. Без кайтабыз. Сумкаларын төядек автобусга һәм кузгалабыз аэропортка. Аллаһка тапшырып кайтырга чыгабыз. Арабиянең самолетына киләбез. Аллаһка шөкер, сәфәрләр уңды, бик шат. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, утырдык самолетка. Бик канәгать. Шөкер, хәзрәт. Группа егетләр. Ничек хәлләр? Сейчас нормально, врачи? Все шикарно прям. Стой. Привет, все, настроение хорошее. Едем домой. Аллаһка шөкер. Сәлам алейкум. Хөрмәтле дуслар, Аллаһка шөкер кайтып җиттек Казанга. Бик канәгать, әлхәмдүлилләһ. Шундый зур матур сәфәрдә йөреп кайттык. Теләбез. Ничек хәлләр? Аллаһка шөкер. Доволен? Аллаһка шөкер, доволен. Өйгә әйләнеп кайттык, исән сау гына. Бик күп яңалыклар белдек. Сагындык туган җиребезне барып. Аллаһка шөкер. Шул. Исән сау Бик булыгыз. ошады, Аллаһка шөкер. Группа әйбәт. Рәшит хәзрәткә бик зур рәхмәт, бик күп аңлатып, бөтен җирне күрсәтеп, Аллаһка шөкер, бик күп экскурсияләргә йөрдек. Бик ошады. В общем, довольны. Аллаһка шөкер. Бәхетле кеше инде сез. Советую. Рәхмәт. Бәхетле кеше, Аллаһка. Зәмзәм суын кая әле? Зәмзәм суын да. О, главное, самый зур, Зәмзәм иң зур суы бүләге. Ие, шуннан үзебез алдык та зәмзәм суы Мәккәдән җыеп. Бер сумка зәмзәм суы төяп кайтты. Аллаһка шөкер. 10 литрдан артык зәмзәм суы белән кайтабыз. О, машаллах, машаллах, Аллаһ кабул итсен. Как настроение? Спасибо. Спасибо вам отлично. Понравилась поездка? Аллах разы болсын. Вы молодцы. Красивая семейная пара. Бик әйбәт, бик әйбәт. Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Кабул гына булсын. Бик ошады. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Группабыз шундый әйбәт булды. Хуҗабыз шундый әйбәт булды инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре яусын. Ярый әле сезгә эләккәнем. Машалла. Исән сау гел. Амин, амин, амин. Бүләкләр белән, чәчәкләр белән каршы алалар кызлары. Бик күп шалтыраттыгыз. Бу молодец апа инде вообще. Исән сау булыгыз. Әйде инде. Алла рәхмәт язсын. Чәчәкләр бүләк иттеләр. Алла рәхмәт язсын. Ваши эмоции. Сез бәхетлеме? Бәхетле, Аллаһка шөкер, очень бәхетле. Как что семья за мной приедет, буду еще счастливее. А, довольны поездкой? Да. Нелегкая, да, вот путь Ну, вообще? Абсолютно. Абсолютно нелегкая. Надо быть к этому готовым, кстати. Не То есть просто так. Физически и духовно все прям полно подготовлено быть. Спасибо, Барбала. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһка шөкер, без Думарта хаҗ компаниясенә бәйле булган хаҗилар исән-сау хаҗ җирләреннән әйләнеп кайттык. Юлларыбыз уңды, Аллаһка шөкер, барысы да по плану. Бик яхшы уңайлы шартларда яшәдек, Аллаһка шөкер. Һәм инде бөтен булган мөһим гыйбадәтләрне үтәп чыктык. Кабул булсын, Аллаһ Тәгалә кемнәр бармаган аларга да хаҗ сәфәрләре кылырга насыйп булсын. Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт, шундый мөмкинлекне безгә булдырган өчен, насыйп иткән өчен. Һәм шулай ук Думырты хаҗ компаниясенә, Ранис Вахитов җитәкчелегендәге командага бик зур рәхмәт. Беренче җитәкче буларак группа белән бардым, 23 кеше идек без, Аллаһка шөкер. Барсы да, Аллаһка шөкер, канәгать. Үзем дә бик канәгать. Алла кабул итсен. Барыгызга да бәхетле тормыш, исән-сау, яхшы гына яшәргә язсын. Фильмның авторы Рәшит Амишев. Мәккә, Мәдинә, апрель 2025 ел. Хаҗ сәфәренә барырга теләүчеләр минем группага кушыла аласыз. Киләсе Рамазан аеның башына хаҗга барырга группа җыелып килә. Рәхим итегез. Бәхетле яшәгез.